Какой бабуны ташлап шығып кету. Шуындай пеш палатный кинолар болғанда ауылы ташлап кетелер деп емеш. Яшьләр шушындый образлар тудыруларына минем шак катам. Һәм яшь кенә малайлар шул хәттәк борчылалар, ничек уйнармын икән дигән шейтеге нишләргә кая урын таба алмыйлар алар. Кирип карый башладым спектакльне. Чынлап та шул хәтлек яшь кенә малайлар күз алдымда 70-80 яшьлеккә әверүләренә мин шак каттым. Шул хәттәк эшләнгән һәрбер күз карашы, һәрбер мимика, һәрбер иштәге кичерилешләр үз өстендә эшләгән дип әйтәсем килә бу артистларга. Бик миңа ошады. Менә артистның үзенең тотуы һәм яшь кенә булуларына карамастан. Спектакль нык ушады, ул җырлар, ул гармунда уйнаулар. Шуның өчен зур рәхмәтлемен. Рәхмәт, тагын Алла бирсә, Казанга барып күрешербез дип ышанам. Шушы хуш авылым спектакле безгә бик охшады. Менә әнием ни сөйләгән барсы да шушылар дөп дөрес хәлләр. Аннары үземнең яшьлегем, шушы җырлап йөргән җырларыбыз барсы да күз алдымнан үтте. Игра актеров в данном случае вообще просто на высоте. Это 10 из 10, 100 из 10. Все очень понравилось. Будем ждать приезда снова, чтобы сходить, посмотреть и насытиться всей этой атмосферой. Спектакль мне очень понравился. Спасибо актерам, которые сыграли такой замечательный, актуальный на данный момент. Ну, это, я считаю, актуальная проблема нашего времени. Миңа үземә бuna Фәрит абыйның эшләре бик кызыклы һәм бuna яшь режиссер Айдар Забаров миңа бик кызык яңа алымдар бүгенге бuna вербатим стилендә. Приглашаю вас, проснитесь, знаете, жизнь идет, надо использовать каждую секунду, чтобы погрузиться в эти неизгладимые впечатления, которые я сегодня лично почувствовал, пребывая на этом представлении. Сегодня было представление «Хуш ауылым». Вы будете очень довольны. Если вы еще посетите последующие выступления, приглашаю вас.